أشهد أن لا إله إلا الله. Өлкен буын түгел 4 яшьлек Ибрахим да әтисенә ияреп җомга намазына килгән. Арада яшьләр дә күп. Күңелләрне дулкынландыра торган күренеш. Әле биредә төзелеш, буяу эшләрен шактый башкарасы булса да, намаз уку өчен шартлар тудырылган. Мәчетнең беренче катында идәннәр җылы, паласлар җәелгән. Мәхәллә эче нурлы, ниндидер бер әйтеп бетерә алмаслык җылылык бөркелә биредә. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Yana meşitimiz açıldı. Namazlar okuyup başladık. Ya Rabbim Allah'ım şu meşitimizde İsenli sağlık edip dinimizin, milletimizin ruhini gizlerini gıtırga nasip etsin Rabbim Allah'ım. Zakit alıp da Allah'a şükür mene kadar namazlar okuyup elhamdülillah Rabbil Alemin. Bir zor şatlık bu. İnşallah mene şu Beytullah, şu yurtka biz indi namazlarımızın okuğa eriştik inşallah. Hem indi bugünkü günde biz şu meşitlerimizde cumga gününe bulsa da indi şunda gelip Allah koşkan ibadetlerimizni öterge tırışacakız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillah. Allah'ın rahmeti bilen mene Allah'a şükür biz şu mahallede Minigil Meşidinde bizning ikinci cuma namazı öttü. Allah'a şükür. Elhamdülillah o meşidde indi ol şunday rahatlık bir şunday bir etiginde bir toyu dibatan aytib indi. Allah'a şükür yangi meşidinde Allah'a şükür yangi fikirler bilen, şoşa ilimler bilen, yangi kişiler bilen elhamdülillah yangi jirge kelu şatlanasın Allah'a şükür şunlara ия buldum dip Allah'a şükür şoşa meşidinin bar buluğuna şoşa mahalle halkı şatlana. Өлкәннәр шатлыкларын уртаклаша, җомга намазын яңа мәхәлләдә уку күңелләргә рәхәтлек бирә дип аңлата аксакаллар. Бик озак көтте алар бу бәхетле мизгелләрне. Җомга намазына кадәр мәчетнең имамы Габдулла хәзрәт үтемле вәгазьләр сөйли. Менә шундый бер хыялым бар, безнең битне сукадар оешмасы бар. Шулар белән менә киләчәктә система Брайле дигән нәрсә бар икән. Система Брайле. Шуны Казанга барып, ярдәм мәчетенә күреп кайттым. Бик кызыксындым. Шушы Коръәнне өйрәнергә ниятем бар. Иянеп, шушы безнең инде шушы инвалидлар безнең әйтебез шушы кешеләр белән шөгыльләнеп, эшләп, аларга шушы Коръәнне Брайль системасын өйрәтергә ниятем бар. Мөселман календары буенча 3нче ай Рабигъл әүвәл ае башланды. Халык телендә ул Мәүлид ае дип аталып йөртелә. Әлхәмдүлилләh шушы әлбәттә инде шушы айда без бөтен мөселман дөньясы пәйгамбәребезнең шушы айда туган дип без беләбез инде. Дүшәмбе көн туган 571 елны Рабигъл әүвәл аенда Курайш кабиләсе Мәккә шәһәрендә шушы дөньяга пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям килгән. Әлбәттә инде пәйгамбәр инде илче булып тумады. Ул инде 40 яшенә җитеп гади кеше булып яшәп, көтүче булып яшли, көтүче булып, сәүдәгәр булып яшәгән. Ләкин Аллаһ рәхмәте белән Аллаһ Тәала шул бер көн 40 яшенә җитеп, рәхмәт тауында була торып, Җәбәл Нур дип атыйбыз, бигендә Хира куышлыгы дибез инде хаҗга баручылар. Шушы җирлектә инде Аллаһ Субхана ва Тәаланың вакыты җитү белән Җәбәл фәрештәне җибәреп, Җәбәл фәрештә алейһиссалам анарга Аллаһ Тәаланың шушы аятлар, шушы син пәйгамбәр илче вазифасын инде пәйгамбәр җилкәсенә инде куеп, ул инде 23 ел пәйгамбәр илче булып хезмәт итеп, әлхәмдүлилләh сәбәпче булды. Аны без искә алабыз һәр вакытта, чөнки Аллаһ Тәала әйтә бит Коръәндә: "Я юхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима" ди. Иман китергән бәндәләр пәйгамбәребезгә салаватлар, сәламнар әйтегез дигән, ләкин без аны инде һәр вакыт әйтәбез. Һәр вакытта намазларда, көненә, иртән торгач, кир торгач һәм пәйгамбәр шундый бер дугасы бар. Кем миңа көненә 10 мәртәбә салават әйтсә дигән, әлбәттә мин кыямәт көндә аның өчен шәфәгатьчән булырмын дигән. Ул шундый дуга: "Аллаһумма салли ва саллим аля набиyyina Мухаммад" дигән инде салаватлар әйтү безнең инде ул булып тора. Әйтик шундый бер сөннәт гадәт, сөннәт гамәл булып тора иншаллаһ. Алла тирәсе. Габдулла хәзрәт белдергәнчә, Миңнегөл мәчетендә җомга намазларын уку алга таба да дәвам ителәчәк.